Bizning ta'sirma 100 yıllığı ham özümüzün Aktanış'ın 310 rayon düzülüge 90 yıl oңайынан ötkərilген berim şaralarına staytıkına varız. Bizden indi barı indi şaralar indi 19. Ağustos günü başlanıp ketken idi. Bizden indi aparat prezidenti Tınıl jetekçisi Eskat Safarov katnaşında biz indi bu günü Oyman ауылында икмәк эшкәртү kompleksin faydalanуга тапшыруның тантаналы чараларында катнаштык. Һәм инде Энәк авылында РЭС зданиесе ачу тантаналарында катнаштык. Һәм инде безнең иң төп чараларның берсе булып, һәм инде моңа без инде соңгы 2 ел эчендә зур әзерлек чаралары алып барылды бит инде һәм 26 август көне Энәк авылында Татарстанның беренче президенты Россия Федерациясының хезмәт герое якташыбыз Минтимер Шәриф улы Шәймиевка бюст ачу тантанасы булып тора. Монда инде безнең монда утырган җитәкчелек катнашты һәм инде республика җитәкчелегеннән башлап барлык министрлыклар һәм барлык район башлыклары катнашкан бик танык шундый инде республика күләмендә ta'sirning uyushуына 100 yıllık oңайынан uyuштырылган төп чараларның берсе булып та торды бу безнең. Һәм инде үзебезнең 310 еллык Актанышның һәм район төзелүгә 90 еллык чарасы безнең 29 август көнне безнең муниципаль театр тарафыннан uyuштырылган Мөхәммәд Мәгъфүевнең һәм Әмирхан Енекинең 3 әсәреннән берләштерелеп эшләнгән «Абый кайтты» драмасы белән башланып китте. Барыбер инде билгеләп үтәргә кирәк. Без инде залны шушы коронавирус вазгыяты чараларында телефонограммалар бирелгән иде. Ләкин безнең инде җитәкчеләр мондый чараларга бик тартылмыйлар. Инде барыбер гаиләгез белән инде килеп утырып инде мондый чараларда катнашсагыз, үзегез дә рухи байлык алып кайтып китәр идегез. Һәм инде 30 көнне менә безнең программа нигезендә мероприятиялар башланып китте. Аның иң беренчесе инде күпфункцияле үзәкнең яңа бинасын ачу булды. Капиталь төзекләндерүдән соң икенче безнең инде беренче квартал наш двор программасы буенча аны карап чыгу булды. Шулай ук инде халык белән аралашу. Һәм инде шулай ук безнең иң бик тә җаваплы һәм инде яңа уку елына әзерлек чараларыннан безнең инде Шөгәнәдә мәктәп бакча яңа сафка басты инде һәм ул җитеште. Һәм инде иң сөендергәне 1 сентябрьдән инде безнең 30 бала 15 балалар бакчасы һәм башлангыч эшкә инде балаларыбыз шушы яңа бинада инде шөгыльләнә башладылар. Яңадан соң инде без кайткан кунаклар белән программа нигезендә дәвам иттек. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназиядә кабул иттек. Якташларына гимназия эшчәнлеге белән таныштык һәм инде гимназия бинасында урнашкан инде республикада бердән-бер булган Әлфия Абзалова музеена шулай ук сәяхәт кылдык. Шулай ук безнең программа буенча Ленин паркы каршында һәрберсе инде үзенчә һәм инде шушы юбилей кысаларында исем алган мәйданнарга белән танышуны башладык. Инде иң беренче сан безнең тарихи мәйдан дип аталган иде. Дальше безнең инде икенче мәйдан Хәйтәр мәйданы бөек җиңү 75 еллыгына багышланган иде. Монда безнең кадетлар каршы алды. Яңадан безнең мәгариф мәйданнары китте. Монда инде безнең шулай ук тарихка инде уелып калган һәм инде күпләребез моның аша узган Октябрят, Пионерия, Комсомолга кабул итүләрне без искә төшереп киттек. Беренче һәм икенче мәктәпләр монда безнең катнашты. Шулай ук безнең инде выставкалар куелган иде. Монда безнең МТС тарихы күренә паркта һәм шулай ук ретро мәйдан дип безнең Икматовна Руслан Мубаракович җитәкчелегендә выставка шулай оештырылган иде. Кызыклы гына булды. Монда иң иске безнең газеталарыбыз урнаштырылган иде. Халык монда безнең бик кызыксынып, төрле сораулар биреп катнашты. Дальше яңадан соң безнең Яңарыш мәйданы, монысы инде безнең шушы Актаныш авылының төзелүе буенча иң беренче күп фатирлы йортлар ничек салына башлаган, шуның буенча безнең мәйданчык иде. Монда безнең исполком егет кызлары тәкъдим иттеләр.
Яңадан безнең гаилә һәм мәхәббәт мәйданы, бик матур паркта безнең парвалдаклар урнашкан участокта фонтан участогы бит инде. Күптән безнең яшь парлар белән чараларга чакырган юк иде. Соңгы гына атнада 8 пар өйләнеште. Без шуларны чакырып район башлыгы тарафыннан аларны кутладык. Шулай ук дәвам итте безнең җиңүчеләр мәйданы. Монда безнең спортсменнарыбыз төрле юлларда чемпион калган райондашлар белән сәламләштек. Дальше киттек. Безнең шулай ук Актанышым Ак илем дигән интерактив рәсем күргәзмәсе. Монда безнең сәнгать мәктәбе катнашты. Әдәби майдан. Монда безнең үзәк китапхана оештырган бик матур күргәзмә эшли иде. Һәм инде төп чараларның берсе булып торган бу көнне инде безнең 6 якташ райондашыбызга Тукай премиясе лауреатларына, Тукай премиясе ияләренә стелла ачылды. Шулай ук бик зауыклы булып эшләнгән иде. Бик күп кешеләрдә инде ул кызыксыну уятты. Дальше безнең шулай ук гармун бит инде Астандан бу буеннан безнең мәдәният паркына ак-менеп урнаштырылды. Ләкин аның эштәлек тулыландырасы бар. Һәм инде монда шулай ук безнең бик матур гына ул көнне 23 якташыбыздан торган менә баянчылар, аларның һәрберсенең баяннарын тоттырып, без инде шулай ук күргәзмә эшләдек монда. Бик матур килеп чыкты. Һәм инде иң төп вакыйгаларның берсе булган инде республикада беренчеләрдән булып, бу көнне инде без Моң патшабикәсе якташыбыз Әлфия Авзаловага һәйкәл ачтык. Шулай ук юбилей мероприятиеләре дәвам итте. ГДК каршында инде безнең авыл җирлекләре бик матур үзләренең тарихларына багышланган күргәзмәләр шулай ук эшләде. Монда без аны Кирмән тарихи күргәзмә дип атаган идек. Һәрберсе эчтәлекле, бик матур итеп оешканнар иде. Шулай ук безнең ГДКның фойесында күргәзмәләр дәвам итте. Монда безнең шәҗәрәләрдән торган һәм һәрбер җирлекнең чишмәләреннән торган, чишмә суларыннан выставка эшләгән идек. Шулай ук инде шушы юбилей кысаларында безнең инде Илфат Мирзоев җитәкчелегендә бик зур эш эшләнде. Актаныш басмалары дигән китап чыкты безнең. Монда безнең 64 якташыбызның җыентыгы чыкты. Монда безнең балалар да катнашты үзләренең иҗаты белән һәм язучылар да бик күп безнең якташларыбыз бу китапта үзләренең әсәрләрен тәкъдим иттеләр. Аның презентациясын карап киттек. Һәм шулай ук Актаныш архивының күргәзмәсе белән оештырылган иде. Бу күргәзмәдә бик күп кешеләргә кызыксыну уятты, төрле сораулар бирә. Монда инде Айгөл Рәдисовна шулай ук таныштырды Актаныш тарихы белән, аның күренекле шәхесләре белән. Яңадан соң безнең эш дәвам итте, инде пленар эш башланып китте. Шулай ук инде ул безнең инде бик матур Актаныш турында кино, пролог һәм инде төбелеш, иңен апшың чыгышы белән, һәм инде шулай ук инде безнең кунакларның чыгышы белән дәвам итте. Һәм инде ул безнең бүләкләнүләр белән төгәлләнде. Яңадан соң без кичке 6-да шулай ук стадионда янәдән җыелдык. Халык бик күп иде, халык инде сусаган мондый мероприятиеларга. Бик матур, рәхәт шундый бәйрәм, якташлар концерты булды. Рәхәт итеп якташларыбыз калдылар. Кичке концертны менә безгә инде алар оештыруда зур ярдәм күрсәттеләр. Һәм инде бу көнне без шулай ук инде күптәннән 2 ел уздырылмаган чәчәк шулай ук выставкасын уздырып киттек. Монда безнең барлык мәктәп детсатлар катнашты. Һәрберсен инде без аны карап чыктык. Безнең алдан инде СДТ һәм Мәгариф идарәсе тарафыннан инде комиссия төзелгән иде. Алар инде карап чыгып, детсатларда иң яхшы 5 дигәнне һәм мәктәпләрдә иң яхшы 5 дигәнне билгеләделәр. Без инде бурыч итеп райондагы билим бирү оешмаларының иҗади мөмкинлекләрен күрсәтәсебез килде һәм декоратив чәчәклек өлкәсендә заманча казанышларны үстерү һәм популярлаштыру максатында без моны оештырган идек. Но барыбер әйтеп китәргә кирәк, менә бу 2 ел оештырмау ул безгә плюска булмады. Безнең җиңел генә караган шулай ук детсат мәктәпләребез булды. Монда инде мин аны әйтеп тормыймын. Монда инде без бүген барыбер иң яхшыларын гына бүләкләп китәргә планлаштырдык. Konferensiyada şularını böleklerini, zaten şularını bölek. Bir bulgandan yıl bular. Her yılda
Teşekkür. Rahmat sana. Davay. Jineşi bağlar bakışın sen sen baksana. Martina. Davay. Olduyuz. Elimde molalar bakışasın. Remontlar bakışacakız. Martina. Teknik mukalet yapıyorlar. Andır. Olduyuz. Rahmat. Kadir, mukalet yapıyoruz. Mesaj. Сор, пожалуйста, Гелмунда. Огромный хизмат кылган. Рахмат. Акайтап Гелмунда айда. Toxtalaşıb tütməkdə olması yapmış. Muraz yeməkləri güzelce senin. Şulay qanışın ustan mübarək olub. Amanın kolektivi biletlenir. Ruslan, пожалуйста. Şimdi bizim ilk mağdur film hazırlayıp bir gün için bir gün Rafael kızı. Regina rahmat sana. Sonra odaşını yasagan olan Olduyuz. Çempionatının jеңүүчүлөрү бар. Көргөзаны. Дабзаны bir кылдык. Мәдәният хезмәткәрләре алдында рәхмәтләр әйттек. Әйттеләр, шулай бергә маташтар gelsin. Бик рәхмәт сиңа. Давай.